Менә бу мөрәҗәгать безнең 27-сендә кабул ителде, августның. Менә бу 2012 елда инде. Бу элек-электән килгән актуаль мәсьәләләрнең чишелмәве аркасында без кабат мөрәҗәгатьләргә мәҗбүр булдык халкыбызга инде. Әйтик, менә 30 августта кабул ителгән иде 91 елда безнең декларация. Без аңа бик нык ышандык. Аллага шөкер дип әйткәндә, ниһаять безнең декларация кабул ителде. Менә шушы маддәләр бар дип инде. Ул барса да безнең халкыбызга яраклы иде. Безнең татарларга нәтүр хәтта монда яшәүче барлык халыкларга да инде. Менә әйтеп бер генә маддәсе бар аның. Менә 3нче маддәсен әйтеп үтим инде. Татарстан территориясендә җир һәм аның байлыклары бары тик аның халкының милке булып тора. Бу бик зур нәрсә. Бу нәрсәне аңлата. Менә шушы декларациясендә шушы маддәсе кабул ителгән очракта Рәсәйнең үзендә булмас иде менә бу башка кеше, башка халык хисабына яшәүчеләр. Менә бу маддә Рәсәйдә яшәүче халыклар өчен һәм Татарстанда яшәүче халыклар өчен бик кирәкле маддә иде. Әмма ләкин кызганычка каршы белеп торабыз, менә бу маддәне иптәш Путин килгәннән соң бу маддәне алып аттылар. Ничек алып аттылар? Имештер инде. Менә бу бар Рәсәй конституциясенә безнең конституциядә тәңгәл килергә тиеш. Менә шуны тәңгәл китерү дигән матур сүз белән чынбарлыкта Татарстан халкының Алла Тәгалә биргән байлыкларын, казыма байлыкларын эшләп алганнарын аны башка дәүләткә, башка илгә, башка халыкка җибәреп торалар. Бу беренчедән гадиллеккә туры килми. Икенчедән монда эшләүнең, бик тырышып эшләүнең мәгънәсен юкка чыгара торган матдә булды бу. Һәм өченчедән әйткәнемчә инде, бу кайсы бер кавемнең паразитирующий вәтәсен килми инде. Әмма ләкин эшләмичә алган акча хисабына яшәүгә туры китерә. Менә шуңа күрә без менә бу үзебезнең мөрәҗәгатебездә менә шушы маддәне дә язырга булдык, әйтергә булдык һәм халыкка таратырга булдык. Декларациянең 3нче маддәсендә Татарстанда татар һәм рус телләренең дәүләт теле сыйфатында нигез хокуклы куллануы гарантияләнә диелгән. Демократия, сәяси көндәшлек, иркле гадел сайлаулар, сүз иреге, көчле позиция һәм ирексез матбугат булмаса, бу тел мәсьәләләрен чишә алмыйбыз. Безнең фикер шулай. Марат Мөлековичтәге бөтен татарстан үзәгенең Татарстан Республикасы турындагы декларация турындагы мөрәҗәгатьне яшал татарстан үзәге тулысынча хуплап чыга. Бу мөрәҗәгатьне бөтен татар дөньясындагы татарлар үткәргә тиешләр. Кайдарлардадыр җыелышлар формасында, кайдар конференция формасында, кайдадыр мәктәпләрдә, гимназияләрдә ничек булдыра алар. Шушы декларация көне искә төшереп, аны тарихи мөһим вакыйга икәнен аңлатырга тиешләр. Чөнки бу чынлапта бу татар дөньясындагы зур вакыйга. Ул вакытларда без Шолыдан 30-40 автобуслар белән киләдер идек. Хәзердә исә флаглар, байраклар белән азатлык дип без кычкырып килеп керә торган идек. Һәм иде майданда 40-50 мең халык шушы үзебезнең бәйсезлегебезне декларациясын яклап, халкыбызның киләчәге өчен шулай көрәште. Анда инде азатлык майдан тетрәп торды. Бу инде безнең өчен зур вакыйга һәм без моны унутырга тиеш түгелбез. Мин әле уйлыйм, Алла бирсә җитәр көннәр, шушы Путин басымнары астыннан диктатурага каршы безнең халкыбыз дистәләгән меңәрләп булып декларация яклап һәм бәйсезне яклап чыгар дип уйлыйм. Менә Шолы шәһәрендә 30 август көнне ДК энергетик каршында зурлап майданда үткәрелә. Бу көн һәм КАМАЗ Мәдинә Сарай каршында шулай зурлап чара үткәрелә. Бу инде әйтергә кирәк, Дин Суверен Татарстаны дип хәзер әйтергә куркалар. Теге матбугат чараларында җитәкчеләр дә, менә Шолыда Аллага шөкер шушы бәйрәмне зурлап үткәрү чарасы планлаштырылган.